Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Ramazan aylarыбыз mübarek bulsun. Bu bizning Ramazan aylarında birinchi jumg'amiz. Hamdaki şuşu jumg'a kunlarimizda Alloh taolo bizning savoblarimizni tag'in da arttira. Tegi atnada biz eylab ketgan edik, Ramazan ayında agarda kishi sunnat amali qilsa, savobi farz amali kebek bo'la. Farz amalining savobi 70 ga taqdirlana. Ya'ni 70 taqdir ortiqroq bo'la. Шулай ук biz эйләп киткән идек, һәр көнне ифтар вакытында Аллаһ Тәгалә меңләгән кешене тәмуктан азат итә дип Рамазан аенда. Җомга көнне ул һәр сәгать сайын меңләгән кешене азат итә. Шуңа күрә җомга көне Рамазан аен тагын да нурлый, тагын да бизи. Шуның өчен дә бу көннәребездә Аллаһ Тәгалә безгә тагын да күбрәк әҗр савапларын насыйплар әйләсә иде. Бүген мөхтәрәм кардәшләр, сөйләшеп китәсе сүзебез булыр, иншааллаһ, бераз уразаны җиңеләйтә торган әйберләр турында. Ураза тотуны җиңеләйтә торган әйберләр турында. Ни өчен дигәндә, biz инде тулаем алганда чамалыйбыз шулай бит уразаны ничек тотырга кирәк икәнен. Беләбез, ашарга, эчәргә ярамый, шулай бит якынлык кылырга ярамый икәнне. Иң мөһиме нәрсәне дә булса, шулай бит йотырга ярамый. Эчәргә ярамый. Менә шуны онытмаска кирәк. Монда теге ашый торган әйберме ул, ашамый торган әйберме ул, аның әһәмияте юк. Иң мөһиме ашамаска, içмәскә, йотмаска кирәк. Һәм әлбәттә инде без моны эшләргә тырышабыз. Ләкин яраган әйберләр дә бар. Мәсәлән, базарда ризыкның тәмен, мәсәлән, кабып карарга, йотырга түгел, тәмен кабып карарга. Я булмаса, балага, мәсәлән, ризык биргәндә кабып карарга. Хатын кызга, мәсәлән, ирен ашарга пешергәндә кабып карарга рөхсәт ителә. Әмма теге йотырга түгел, кабып кына карарга, телен тидереп. Нинди хатын кызга рөхсәт ителә, әгәр дә ире бәйләнчек булса. Мәсәлән, ире ашамлыкка бәйләнә торган, шулай бит, нәзберек. Бу очракта кабып караса ярый. Әмма ире бәйләнми икән, кабып карарга макрух. Булай гына. Чөнки төрле ирләр була бит, шулай бит инде. Күрәсезме, Аллаһ Тәгалә ничек эшләгән, шулай бит. Иренгә ярар өчен хәтта уразада ризыкны да кабып карарга Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә. Шундай әйберләр рөхсәт ителә. Рөхсәт ителә хатыныңны үбәргә. Шулай бит Рамазан аенда. Сез аны әйтмәгез. Ярый дип. Шулай бит, ял итерсез әзрәк. Иртә белән киткәндә, кайтканда үбәргә ярамый, ураза дигез, шулай бит чыгып китәсез спокойно гына. Үбәсе булмый. Шуңа күрә инде әлбәттә үбәргә рөхсәт ителә, ләкин кемнәр теге бик дәртле түгел үзләрен тотып тора алалар. Әгәр дә үпкәннән соң инде син онытылып китеп анда шунда гына прихожийда гына хатыныңны кочакласаң катырак, идәнгә сузылып ятсагыз, ул вакытта ярамый инде шулай. Шуңа күрә бу макрух булып санала. Менә шундай әйберләр рөхсәт ителә. Шундай әйберләр рөхсәт ителә, ягъни булардан куркырга кирәкми. Теш чистарту рөхсәт ителә. Хәтта паста белән дә чистартырга мөмкин, ләкин инде шулай бит йотудан сакланырга кирәк. Тамакка китүдән йотудан сакланырга кирәк. Мондай әйберләр рөхсәт ителә. Су кыйнырга да рөхсәт ителә хәтта. Үзеңне тотып тора алсаң. Ягъни авызыңа, борыныңа су кермәсә, шулай бит, монысын тагын бер җирдән керә бит әле ул. Арткы яктан да су керсә, шулай ук ураза бозыла. Шуңа күрә дә анда да тотып тора алсаң, инде су керүдән сакласаң, ул вакытта су кыйнырга да була. Әмма барыбер су кыйнырдан тыелып торырга кирәк. Ул бернинди җиңеллек бирми ул. Менә әле генә сөйләшеп утырдык. Теге иссе булса да, ни булса да, бернинди җиңеллек бирми. Җиңеллек бирә уразада әзрәк күләгәдә утыру, салкынча җирдә утыру. Менә шул җиңеллек бирә. Әгәр дә синең хәлең китеп китсә инде. Я булмаса, башыңа, муеннарыңа салкын әйбер куеп тору җиңеллек бирә. Менә алар җиңеллек бирә. Калганда су кыйнудан бер файдасы юк аның. Мунчага кергә ярыймы? Мунчага кергә шулай ук рөхсәт ителә. Китапларда язылган басып тирләү дигән. Басып тирләп чыгарга дигән. Чөнки теге утырып тирләсәң, шулай ук кайбер җирләрдән су кергә мөмкин дип инде. Ләкин су кермәсә була, әмма хәлеңне алырга мөмкин. Шулай ук кан җибәрү. Хиҗама дибез инде шулай бит. Бозамы юкмы? Хадис бар боза дигән. Әмма Абу Ханифа мазхабында бозмый. Кан чыгару бозмый. Әгәр дә инде кан җибәрү хиҗама хәлеңне алса, ул вакытта макрух аны ясау.
хәлеңне алмаса, ул вакытта аны да ясарга була. Менә шуңа күрә Рамазан аенда күп әйберләр рөхсәт ителгән. Без аны теге белмибез генә кайчагында үзебез теге куркудан күп әйберләрне үзебезгә тыярга мөмкинбез. Мондай әйберләр рөхсәт ителә. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә бар мәкрух дигән әйберләр. Рамазан вакытында мәкрух эшләргә киңәш ителмәгән әйберләр. Булар уразаны бозмый. Әмма алар мәкрух. Нәрсә өчен мәкрух? Менә шуның турында бераз сөйләшеп китик әле. Гыйбадат исламияда язылган мәкрухларда булай дигән: файдасыз сүзләр сөйләү мәкрух дигән. Файдасыз сүзләр сөйләү. Ягъни кешеләр белән утырып, просто сөйләшеп утыру. Файдасыз сүз. Монда ул сүз гынахлы түгел, гайбәт түгел, ни түгел, әмма файдасыз сүз. Менә мондый әйберләр алар мәкрух булып санала, бу вакытны файдаланырга тырышырга кирәк яхшы изге эш өчен. Мәсәлән, Имам Малик рахимахуллаһ Рамазан аенда хәдисләрне дә калдырып торган, Коръән генә укыган. Имам Малик ул мухаддис, ягъни хәдисләр буенча белгеч. Ул хәдисләргә шуның кадәр четерекле караган, менә аны күз алдына китерегез, ул Мәдинә шәһәрендә атка атланып йөрмәгән бер вакытта, җәяү генә йөргән. Нишләп? Ул әйткән, бу шәһәрдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм туган, йөргән һәм үлгән дигән, яшәгән дигән, шуңа күрә атка утырсам, мин бу шәһәрне ничектер теге ихтирам күрсәтмәгән кебек дигән, җәяү үткән. Җәяү үтә торган булган. Әйтик, мәсәлән, кеше өенә атка атланып кирмисең бит инде. Җәяү керәсең. Менә монда да шуның шикелле, шулай ихтирам иткән ул шушы Мәдинә шәһәрен. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрен өйрәнгән вакытта да, әгәр дә ул мәсәлән ятып торса, берәрсе килеп Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм булай дип әйтте дисә, ул шундук сикереп тора торган булган. Шушы сүзне ишетү белән. Ягъни шуның кадәр ихтирамы көчле булган аның. Әмма Рамазан аенда ул хәдисләрне дә калдырып торган. Бары тик Коръәнне укый торган булган. Шуңа күрә дә безгә дә бу бер мисал. Буш сүзләрне калдырып, күбрәк файдалы дини яктан ахиреткә файдалы эшләрне эшләргә тырышырга кирәк. Икенчесе әдәпсез сүзләр сөйләү. Әдәпсез сүзләр сөйләү, булар инде гынахлы сүзләр. Монда керә гайбәт тә, моңа керә яла ягуларда һәм башкаларда. Бу сүзләрне шулай ук сөйләргә ярамый. Ярамый гына түгел, бу сүзләр уразаның савабын бетерәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм катгый рәвештә әйтә, хәтта гайбәтләр турында һәм шушындый әдәпсез сүзләр, гынахлы сүзләр турында. Бу әйберләрне эшләгән кешегә ди, уразаның кала бары тик ачлыгы гына ди. Ягъни ул кеше ач кына торган булып санала. Инде савабы булмаячак. Шушы уразаны тоткан өчен ди. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, әдәпсез, гынахлы, гайбәт сүзләрдән дә сакланып торырга кирәк. Шулай ук өченчесе, мунчага кирип узак утыру. Без әйттек, ярый дидек, ул узара бозмый, әмма мәкрух. Шуңа күрә моны эшләмәсәң хәерлерәк. Бу хәлне ала, суны чәс китерә, чөнки мунчага кергәннән соң су чәс килә шулай бит инде. Артык тирләп киттең, барбыр инде син сыйыклык югалтасың. Һәм әлбәттә инде аннан чыкканнан соң авырлык сизәсең. Шушы мәкрух гамәлне кылганнан соң синең уразаңа авырлык килә. Һәм нишлисең? Менә шундый бер сүз бар. Бер галим кеше булай диде. Салкын су белән алсаң, иманың зәгыйфләнә диде. Салкын су белән тәһарәт алсаң, иманың зәгыйфләнә ди. Ничек инде ул? Монда салкын суның ни катнашы бар? Иманга. Салкын су белән тәһарәт алсаң, иманың зәгыйфләнә ди. Салкын су белән тәһарәт алган вакытта тән салкынны сизгәч, тәнгә бик уңайсыз. Һәм кеше күңелендә шушы тәһарәттән ризасызлык белдерергә мөмкин. Ул әйтер, әгәр дә бу тәһарәт булмаса, булай итеп җунасы булмас иде минем ди. Иманы зәгыйфләнде. Иманы зәгыйфләнде. Менә шуңа күрә дә мунчага кирип утырдың, хәлең китте, бу мәкрух гамәлне кылдың, уразаң бозылмады. Әмма күңелеңдә бер уй туа. Хәзер ураза булмаса, су эчәр идем. Рәхәтләнеп юыныр идем, су кыйныр идем, тегеләй булай. Иманың зәгыйфләнде. Ягъни ризасызлык белдердең. Менә шуңа күрә дә бу мәкрухны, мөхтәрәм кардәшләр, инде үтәмәсәң
хәерлерәк. Суга чумып кыйыну. Суга чумып кыйыну, ягъни истән кыю түгел, душ түгел, шулай бит, кымган белән кыйыну түгел, кирип кыйыну. Бу да макрух, чөнки бу очракта шулай ук уразаң бозылырга мөмкин. Күп очракта, мәсәлән, су кыйынганда авызга су кирип китә. Безнең авылда бер Бака күле дип әйтәбез без аны. Шулай бит, бер җир алганнар инде анда, кызылбашык чыгарганнар. Шунда су кергән елгадан. Без шунда су кыйнадырыйк. Ул бит инде акым су түгел ул. Менә анда су кирип су кыйнабыз. Чыккач кояш астында кибәбез, безнең тәндә пычрак кала. Пычрак су инде ул. Ну, бала бугачны кыйнасың бит инде. Шулай су кыйнганда шунда суны җыткан идем, ялгыш. Ичкин ич китте. Туалеттан чыга алмадым, ичким буе. Сул суның нәрсә икән аңлашыла инде, шулай бит. Менә шуңа күрә дә кыйнганда, су кыйнган вакытта ялгыш кына су кирергә мөмкин. Колактан кирергә мөмкин, борыннан, авыздан кирергә мөмкин, арткы яктан да кирергә мөмкин. Шуңа күрә дә су чумып су кыйну макрух гамәл. Аннан бозылганнан соң үзеңгә каза кылырга туры килә. Үзеңгә авырлык килеп чыгарга мөмкин. Ризык я булмаса сагыз чәйнәү. Менә шунда кызык әйбер. Авызга ризыкны алып кабып чәйнәсәң, ураза бозылмый. Йотмасаң. Кемдер уйлый авызына ризык капкачтан, ой, уразам бозылды инде ди. Юк, ураза бозылмый. Әмма макрух моны эшләү. Чөнки ризык чәйнәсәң, авызыңа капсаң, хәтта ризыкны күрсәң дә, сиңа ашыйсың килә башлый. Ягъни тагын авырлык туа. Шуңа күрә мондай әйберләрдән ерактырырга тырышырга кирәк. Ризыкны кабып чәйнәүдән, шулай ук менә сагыз чәйнәүдән һәм гомумән ризык пешерелә торган урыннардан. Ризык пешерелә торган урыннардан. Теге ике студент, егет белән студент кыз китеп баралар ди бит. Кафе янына. Теге кыз әйтә икән: "Ая, нинди тәмле исләр килә моннан" ди. Студент егет әйтә: "Шадымы" ди. Әйе, тагын бер тапкыр үтәбез ди. Акчалары юк бит инде, шулай без көндәрен. Шуның шикелле, андай тәмле исләр килә торган кафелар янында, ризыклар янында шулай ук йөрмәскә кирәк. Бу макрух. Макрух нәрсә өчен? Чөнки әлеге дә баягы ашыйсына китерә. Һәм ашыйсына китерү белән син тагын уразаңнан ризасызлык күрсәтергә мөмкинсең. Шуңа күрә дә булар да макрух булып санала. Ризыкка тел тидереп карау. Шулай ук макрух шундый ук сәбәп белән. Шулай тел тидереп карадың, тәмен сиздең, инде шулай ук синең ашыйсың килергә мөмкин. Авыздан үбү. Биттән үбү яки кулларны үбү, монда бер нинди зыян юк, шулай бит макрух та түгел, әмма авыздан үбү. Хатыныңны авыздан үбү, шулай бит. Яки хатын кызга иренгә ирен тидереп үбү. Моның турында әле генә әйттек, макрух, әмма кешеләр олы икән, күптән иләнгән икән инде макрух булмый. Чөнки анда теге бер нинди теге дәрт уянмаска мөмкин, шулай бит инде. Шуңа күрә Рамазан айында никах уку шулай ук макрух. Тыелган түгел, әмма макрух. Рамазан айында никах укырга була. Әмма ул макрух. Ни өчен дигәндә, әле генә иләнгән яшьләр Рамазан айында, шулай бит. Менә никахлары булды аларның. Мәсәлән, бүген кич белән никахлары булды, алар инде сәхәр ашап иртәгәгә уразага керәләр. Шулай бит инде. Алар бит әле иләнгән генә. Бер-берсен теге сагынып көткәннәр бит инде ничә еллар буе. Шуңа күрә икенче көнне онытылып китеп, уразалары бозылырга мөмкин. Кайбер гырыф-гадәт буенча иләнгәннән соң 40 көн буе чыкмыйлар егет белән кыз идән. Кайбер гырыф-гадәтләрдә шулай. Бездә андый гырыф-гадәт юк. Татар хатыннары куып чыгара син икенче көнне эшләргә. Ничә батасың бар, анда кар керә, идән себер дип шулай бит инде, җирле себер ишек алдын кара, хайваннарны ашатырга кирәк дип, син икенче көнне куып чыгара. Ләкин кайбер халыкларда 40 көн чыкмыйча идә шулай бит инде яшьләр булырга мөмкин. Нәрсә өчен аңлыйсыз инде шулай бит. Менә шуңа күрә дә бундай очракта макрух. Чөнки уразаңны бозарга мөмкин. Һәм кеше инде ураза турында түгел, шушы әйберләр турында уйларга мөмкин. Ифтар кылмыйча 2 көн рәттән ураза тоту. Рәттән ураза тотасың, ягъни ашамыйча, эчмичә. Алай да була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 3 көн ураза тота торган булган. Сәхәр ифтар кылмыйча. Бу без әйттек, сәхәр ашау, ифтар ашау ул сөннәт. Ягъни ашамыйча да уразаң дөрес була синең.
Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай эшләгән, әмма ул аның ачлык булган ул вакытта. Ул хатыннардан сораган, ашарга бер нәрсә бармы дигән, юк дигәчтен, алайса мин ураза дип киреп дәвам иткән уразасын. Бу аңа гына рөхсәт ителгән, ичкен рәттән ураза тотырга, башка кешеләргә рөхсәт ителми. Башка кешеләргә рөхсәт юк алай. Аңа рөхсәт ителгән, ул түзә алган моңа. Безгә инде 2 көн хәтта ифтар кылмыйча ураза тоту да мәкрух булып санала. Теге уразаң дөрес синең, әмма мәкрух. Нишләп? Әлеге дә баягы иманың зәгыйфләнергә мөмкин аныс. Шушы үзеңгә авырлык тудырудан. Нинди булса да гынахлы гамәл кылу. Гынахлы гамәл кылу ул шулай ук мәкрух, ягъни уразаның бузмый ул. Монда гынахлы гамәл үзе гынахлы инде ул, шулай бит. Монда әмма бу гамәлне кылырга тырышу нияте шушы юлы үзе мәкрух. Ягъни моны эшләргә ярамый. Бу шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, уразаның кыйммәтен бетерә. Уразаның максаты да шул бит аның. Ашамыйча эчмичә тору гына түгел, гынах кылмыйча туру. Үзеңне шушы рәвешле итеп тәрбияләү. Ураза вакытында, Рамазан айында без үзебезгә тагын истәмә берәр нинди таба алабыз тыю. Мәсәлән, ашамыйча эчмичә торасың, аңлашыла инде. Әмма үзеңә, мәсәлән, син бер гынахыңны табасың үзеңне, аның белән көрәшәсең килә. Мәсәлән, тәмәке тарту. Берәүләр әйтә, мин ифтарны тәмәке белән ачам ди, авызны ди. Чөнки тәмәке тарткан кешенең эчәсе дә килми. Ашыйсы да килми көне буе. Аның тәмәке тартасы килә, шулай бит. Шуңа күрә инде ул вакыт җитү белән су капмый, хөрмә капмый, шулай бит. Тәмәке каба. Берәү әйтә, шулай ди, мин дә авыз ачам тәмәке белән ди. Менә үзеңгә, мәсәлән, Рамазан айында куярга мөмкин шундый бер максат. Ниндидер гынахтан арыну. Мәсәлән, тәмәке тартудан. Син аны ай буе, хәтта авыз ачканнан соң да тартмыйсың. Үзеңгә куясың максат. Я булмаса, мәсәлән, кайбер кеше күп сөйләшә. Үзенә максат куя, Рамазан айында әзрәк сөйләшергә. Кайбер кешенең, мәсәлән, гадәте бар начар, гайбәт сөйләү шулай ук. Үзенә максат куя, бу Рамазан айында гайбәт сөйләмим әле, тыңламыйм әле. Менә шулай итеп, Рамазан айында үзеңгә тагын истәмә билгеле бер ниндидер тыю да куя аласың. Шушы ниндидер нәфес белән көрәшер өчен. Шуңа күрә гынахларны кылуны мөхтәрәм кардәшләр әлбәттә калдырырга кирәк. Һәм инде авыруыңны арта чагын белә торып, авыруың кешегә икәнне белә торып, ураза тоту. Шулай ук мәкрух. Мәсәлән, белгәнебезчә, шәригать безне үзебезне үтерергә кушмый. Хәтта үлем очрагы булганда дуңгыз итен дә ашарга рөхсәт итә. Әмма ул хәләл була дигән сүз түгел, хәрәмне ашарга рөхсәт итә үлмәс өчен. Менә бу очракта да шәригатьтә шундый бер тәртип бар. Әгәр дә ураза синең организмыңа зыян китерә икән, ягъни авыруыңны көчәйтә, яки гомумән сине үлемгә якын айтса, шулай бит инде. Бу очракта ураза тоту мәкрух була. Ягъни киңәш ителми. Киңәш ителми. Шуңа күрә моны инде шулай ук кулланырга кирәк бу әйберне. Ләкин монда булырга тиеш мөселман табибының киңәше. Синең үзең генә уйлавың түгел. Кайбер кеше үзе уйлый бит. Мин сезгә бер кешене мисал итеп китергән идем инде. Ураза тотмый ул кеше. Ул ир кеше 40-тан узган инде, мәдәм нишләп ураза тотмыйсың дигәч, ул әйтә, ураза тотканда су эчмәскә кирәк ди. Су эчмәсәм, минем кан куера ди, һәм миңа инфаркт була ди. Мәдәм син моны каян алдың соң вообще? Сиңа табиб әйттеме моны, или син бер тәҗрибә ясап карадыңмы шулай бит? Юк, менә мин шулай дип уйлыйм ди. Булай дип уйлау гына җитми. Мәсәлән, кайберәүләр әйтә, мин көне буе ашамасам үләм ди. Син башта ашамыйча йөреп кара шулай бит. Үлсәң күмәрбез. Үлмәсәң уразаң кабул булыр шулай бит, Алла бирсә. Син башта тотып кара. Син бит аны әле теге малай белмисең бит әле. Шуңа күрә монда мөселман табибының киңәше кирәк. Ул сиңа әйтергә тиеш, менә сиңа ураза тотырга ярамый дип. Чөнки кайбер вакытта ураза киресенчә авыруны давалый. Кайбер ашказан система авыруларын давалый. Давление шулай ук даваларга мөмкин. Хәтта рактан да давалый икән ураза. Шуңа күрә киресенчә ул сиңа файда булырга мөмкин. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, инде табиб белән, мөселман табиб белән киңәшләшсәң хәерлерәк була. Чөнки мөселман булмаган табиб ул сиңа әйтә, ярым безгә
Кичкене чакта менә без инде теге мәктәптән уразаттабыз, мәктәп елларыннан. Медосмотрлар үткән вакытта барганда керәбез табибка инде. Теге ураза турында белеп алгач, сиңа ярамый ураза тоттырга, сезгә ярамый ураза тоттырга, сез яшь, сез балалар, ураза гомумән зыянлы ул дип, шулай дип сөйләргә мөмкиннәр алар. Алар аңламыйлар аның нәрсә икәнен. Шуңа күрә мөселман табибы белән киңәшләшү бу очракта инде хәерле. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, шундый бер мәкрух әйберләр бар. Менә буларны үтәмәсәң, ураза җиңелрәк үтә. Ураза шулай бит инде тотырга җиңелрәк була. Үзеңгә көне буена ашамыйча да, эчмичә дә. Инде Алла бирса, рус телендә дә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья, пусть Аллах Субханаху ва Тааля примет нашу уразу, наши посты. Прошло еще всего несколько дней, альхамдулилля. В этом году без лишних вопросов, без лишнего ажиотажа мусульмане вошли в уразу. Ну, по крайней мере, у нас в Махалле. Потому что каждый год бывали одни и те же вопросы. Это портит, это не портит. Это можно, это нельзя. В этом году таких вопросов не было практически. Это о чем говорит? Это говорит о том, что уровень знаний наших растет. И мы уже знаем, каждый год держим уразу, и мы уже знаем подробности, тонкости, что можно, что нельзя. Я этому очень рад на самом деле. Очень рад. И, конечно же, для нас, для хазратов, это большое облегчение. Но если, конечно, те, которые в первый раз только держат в этом году, у них вопросы могут быть. Но ничего страшного, с каждым годом как бы этих вопросов становится меньше, но это не означает, что надо остановиться. Теперь уже надо дальше развиваться. Например, голодать мы научились. Теперь надо научиться духовно голодать. Голодать от этого мира, не от Аллаха. Духовный голод здесь имеется в виду от этого мира. То есть уже отдаляться от этого мира. Отдаляться от еды, питья мы научились, теперь надо научиться отдаляться от грехов. Следующая ступень. Здесь есть некоторые рекомендации, от каких грехов, в частности, нужно отдаляться. Имам Газали пишет в своей книге «Ихья улумуддин», он как раз критикует тех ученых, которые делают упор только на внешних аспектах уразы. То есть не кушайте, не пейте, от капли воды даже себя охраняйте, говорят ученые, некоторые факихи, да, но забывают о духовной стороне уразы, где надо остерегаться еще грехов, вплоть до мыслей. Вплоть до мыслей. И вот что он пишет. Очень важно, следует отводить взор, то есть не смотреть на грех. Мы с вами уже говорили, что вот вчера, да, читали намаз таравих и на улице начали петь. Правильно? На улице начали петь. Кстати, вчера салют не посмотрели, да? Не увидели салют? Надо было прерваться на намаз, вот не напомнили. Там ничего страшного уже, да, вышли, салют посмотрели, потом продолжили, да? Вот, к сожалению, мусульмане уже так ограничены, что они не видят таких красот, они вынуждены вот читать намаз. Но, альхамдулилля, у нас красота в намазе. У нас салюты в душе, да? Не то, что нам эти салюты. Вчера как раз начали петь на улице. Что мы сделали? Конечно, во время намаза мы не могли это делать. После того, как намаз почитали, мы закрыли окна, чтобы шум не проникал внутрь мечети. Вот внутрь мечети – это как наша душа. Чтобы в нашу душу лишнего не проникало, надо закрыть вход в нашу душу. Что это? Один из окон и дверей – это наш взор, наши глаза. Как только ты посмотрел, это проникает к тебе внутрь. То есть ты должен это закрыть. Это окно, эту дверь, ты должен это закрыть. Конечно, дверь, окно – это хорошая вещь, если оттуда проникает свет, свет Корана, нур ислама, да? Или лик хорошего человека, образ пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Это прекрасно.
Но, к сожалению, нас окружают не всегда такие хорошие вещи. И поэтому от этих плохих вещей двери надо закрывать. У дверей есть функция. Нужные люди входят, поэтому есть замок. Ненужные не входят. Вот наши глаза тоже должны работать таким образом. Всякая ерунда ненужная оттуда входить не должна. Поэтому, да, нас окружают какие-то вещи, от которых мы не можем избавиться, но от которых можем, ты остерегайся. Лишний раз телевизор не смотри в Рамазан. Как только включаешь, сразу гаурат, сразу нагота. Правильно? И там еще еду там готовят по телевизору. Один раз в интернете буквально 10 секунд успел посмотреть, как там еду готовят. Уже захотелось есть. Не успел переключить, засосало, да, посмотрел и все. Уже захотелось есть. Вот здесь то же самое. Посмотрел что-нибудь, да, и все. И уже у тебя появляются желания какие-то определенные. Поэтому надо охранять взоры. Пророк, саллаллаху говорит, что взор – это отравленная стрела шайтана. Шайтан специально пускает эти стрелы, чтобы соблазнить нас. Слепому человеку, с одной стороны, ему не видны вот эти красоты этого мира. Ему надо потрогать. Ему говорят, вот красивая женщина проходит, да? Ему все равно. Ему все равно. Ему говорят, вот хорошая красивая машина, ему все равно. Он на ощупь ощущает. А кто видит, конечно же, он может соблазниться. Поэтому надо охранять взоры, чтобы ураза твоя тоже была правильной и легкой. Второе – удерживаться от пустых разговоров, лжи, хулы, сплетни, непристойностей, грубостей, ссор и споров и так далее, и так далее. То есть удерживать свой язык, чтобы не было вот этого. Не было непристойностей, плохих разговоров и грехов. С чем это связано? Это связано с тем, дорогие друзья, что напрямую нарушает наш пост. Пророк саллаллаху говорит, что напрямую нарушает пост – это сплетни. Как-то про сплетни, когда мы с вами говорили, там был приведен пример. Один человек сказал про другого что-то, и пророк саллаллаху сказал ему: иди, почисти зубы. На что этот сподвижник говорит: о Расуль Аллах, я же не ел мясо. Обычно после мяса надо чистить зубы, застревает между зубами. На что пророк саллаллаху сказал: ты только что, говорит, поел мясо своего брата. Поэтому надо почистить зубы. Так вот, иногда некоторые грехи обретают физическую форму. И когда ты говоришь сплетни, особенно ты кушаешь, а когда кушаешь, у тебя портится ураза. Когда ты мясо поел, ураза портится? Конечно. Однажды две девушки держали уразу. Ураза, она была вменена только во 2 году по хиджре. И сначала она была добровольной. То есть кто-то держал, кто-то не держал. И вот пророк, саллаллаху, когда учил, он говорил: сейчас, говорит, перестаньте кушать сахар. Потом вечером к нему приходили люди и спрашивали: у Расуля Аллах, нам можно кушать? Он говорит: теперь можно. И вот были две девушки, которые держали уразу, и их опекун пришел к пророку, саллаллаху алейхи, и говорит: у Расуля Аллах, у меня, говорит, дома две девушки держат уразу, разреши, говорит, им уже ифтар делать. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит: нет, не разрешу, говорит. Проходит еще некоторое время. Он опять приходит: у Расуля Аллах, уже, говорит, много времени прошло, разреши им? Говорит: нет, не разрешаю. Третий раз, говорит, они, говорит, уже обессилены, им плохо, разреши, говорит, им ифтар делать. Пророк, саллаллаху алейхи, сказал: не разрешу, говорит, потому что они не держали уразу, и поэтому им ифтар делать не надо. Этот человек удивился, но они, говорит, целый день ничего не ели, ничего не пили. По одной версии пророк саллаллаху алейхи сам к ним пошел, по другой он позвал этих девушек. И вот пророк саллаллаху алейхи взял сосуд и сказал этим девушкам: вырвите себя в этот сосуд. То есть стошните, да? Палец засуньте и стошните. Все, их стошнило. Одна девушка ее стошнила, сосуд наполовину наполнился. Кровью и частью мяса.
Другая девушка то же самое сделала, и сосуд полностью наполнился. Этот опекун удивился. Расуль Аллах, откуда у них в желудках еда, если они ничего не ели? Откуда у них там кровь? Что-то вообще, там должно быть пусто. Пророк ﷺ сказал, они целый день сидели друг против друга и обсуждали людей. Это, говорит, вот оттуда. Говорит. Поэтому они, говорит, уразу не держали. У них нет уразы. Поэтому особенно надо оберегать язык во время Рамазана. Также надо оберегать свой слух. Не слушать ложь, гайбат и тому подобные вещи. Потому что это тоже окно в нашу душу. Пророк ﷺ сказал, кто говорит гайбат и кто слушает, они, говорят, соучастники. Это одно и то же, говорит. Порой мы не говорим, а просто сидим и молчим и слушаем. Все, тот же самый грех получаешь. Поэтому надо избегать таких мест, где говорят гайбат. Вот эти вещи, на самом деле, дорогие друзья, они отнимают у нас силы. Споры, гнев. После споров и гнева человек чувствует усталость. А во время уразы надо беречь силы. Когда человек гневается, выходит из себя, он чувствует, что он хочет кушать. И вообще, гнев – это одна из причин язвы. У нас в желудке выделяется кислота, да, по этой причине. Соответственно, ты хочешь кушать. Соответственно, у тебя портится здоровье, у тебя портится желание, и, соответственно, у тебя портится ураза. Может испортиться ураза. Поэтому надо охранять себя еще от таких вещей, от непристойных вот таких вот вещей. Четвертое, говорит имам Газали, воздержаться от грехов. Даже, говорит, после ифтара. После ифтара некоторые люди разрешают себе грехи. Есть ребята, которые, например, держат уразу, и они во время уразы, естественно, грехов не делают там. С девушками не спят, не курят, не пьют. Но есть, которые после ифтара себе это позволяют. Вот как я рассказывал, да, сигареты, например, они делают ифтар. Или водку могут выпить на ифтар. Да? Может быть всякое. Я ничему не удивлюсь уже. То есть после ифтара пойти куда-нибудь повеселиться. Какой-нибудь ночной клуб. Познакомиться с девушкой. После ифтара же это же не ураза. Вот имам Газали говорит, этот человек, говорит, это все равно, что, говорит, человек, который, чтобы построить дворец, разрушает город. Он держит уразу, говорит, но этими своими поступками он нарушает свою жизнь. Мы не говорим, что этому человеку, да, не надо ему говорить, там, не делай, не держи уразу, там, да, неправильно. Нет, это все правильно. Просто ему надо правильно объяснить, что и после ифтара надо воздержаться от грехов. Не надо на него нападать. Потому что вот недавно только одна женщина говорит, хазрят, мне, говорит, сказал один хазрят по телевизору, говорит, как это он ей сказал по телевизору, я не знаю. По телевизору, говорит, сказал хазрят, что если, говорит, намаз не читаешь, то уразу можешь не лежать. То есть все. Я, говорит, как я могу держать уразу? Говорит? Я же намаз не читаю. Вот как можно дать такую фетву человеку, да? Ну пускай держит. Пускай держит, правильно. Есть, конечно же, хадис. Есть хадис, где говорится, что без намаза там ураза, она пустая. Есть такой хадис. Но этот хадис говорит о том, что без намаза саваб за эту уразу будет меньше. Это не значит, что она не будет принята и неправильно. Саваб, конечно, будет меньше. Если хочешь максимально хороший саваб за уразу, читай намаз. Но ураза-то правильная. Саваб ты все равно получаешь. Зачем вот так вот неправильно объяснять людям? Они же хотят держать. Пускай держат, правильно. Вот поэтому, естественно, нужно правильно людям объяснить. Хочешь, чтобы они намаз читали? Тогда им скажи. Вот ты держишь уразу. Это прекрасно, это хорошо. Хочешь украсить свою уразу? Не делай грехов. Давай чуть-чуть вот сур пару выучи. Да? Мечеть приходи, вот за людьми намаз почитай. Вот так вот красиво же объяснить можно. Поэтому, дорогие друзья, обратного эффекта
опасно добиться, конечно. Но правильно надо все это объяснять. Пятое. Очень интересно, имам Газали говорит, надо воздержаться от избыточного халяля. Вот, например, ты обычно кушаешь... Сколько ты кушаешь обычно в день? Еды. Сколько килограмм? Ну, ведро, например, да? Да? Ну так, скромненько так, да? Скромненько так ведро ты кушаешь. Во время уразы ты на сахар поел и ифтар поел. Обычно у тебя ведро уходит на целый день. Правильно? Ты что хочешь сейчас? Это же ведро нельзя уменьшать. Ты пол ведра на сахар и пол ведра на ифтар. А иногда получается и 1,5. Как бы ты мстишь, да? За то, что целый день не ел, ты мстишь, надо сейчас это все забить. Иногда такое чувство появляется, что до сахара у тебя не должно быть ни минуты без еды. Постоянно что-то пьешь, что-то жуешь, в рот суешь постоянно, да? Ни минуты. И до минуты сидишь на сахаре, там 43 минуты, 42 минуты, я еще могу чашку там выпить, там, да? Вот имам Газали говорит, надо и от излишнего халяля тоже остерегаться. Не надо возмещать то, что ты упустил. Не надо. Если ты голодал целый день, вот столько еды нам достаточно, чтобы наполнить желудок. Ведь один из пользы уразы в том, что у нас уменьшается желудок во время уразы. А когда уменьшается желудок, мы меньше едим, не толстеем и чувствуем себя лучше. Мы едим обычно почему? Только потому, что у нас желудок большой. Мы хотим наполнить этот желудок не от того, что мы голодно едим. Нам столько еды, столько калорий не надо сейчас. Мы столько ничего не делаем, мы окопы не копаем. Мы не пашем, мы не сеем. Нам уже столько не надо. Поэтому куда-то все это уходит. Набирается, естественно, правильно. А потом что делаем? В фитнес идем, чтобы это все согнать. То есть платим дважды. Один раз платим нажраться, второй раз платим похудеть. То есть дважды платим за это, понимаете, за этот живот. Поэтому надо немножко благоразумно подойти, говорит имам Газали, и ограничить себя и в халяле тоже. И в еде, и в остальном халяле тоже. Как раз ураза, говорит, к этому и призывает. Вообще принцип еды, он таков. Есть досыта макрух в обычные дни, только в уразу это не макрух. Но есть после того, как ты насытился, харам. И во время уразы, и когда нет уразы. Когда ты наелся уже, дышать не можешь, да? Да, харам уже есть. Понимаете, это уже харам. Не надо туда сувать ничего. Все уже. У тебя уже голова не работает, на таравих ты уже не можешь стоять. Нагибаться не можешь ты уже на таравихе, правильно? Боишься нагибаться? Как бы лишнего там не вышло, да? Поэтому в халяле тоже, говорит, себя надо ограничивать. Это, дорогие друзья, тогда мы достигнем и физической, и духовной пользы нашей уразы. Потому что, ограничивая себя от дунья, мы можем очистить душу и приблизиться к Аллаху. И цель уразы как раз в этом и заключается, а не наоборот. Потребление пищи в арабских странах в уразе растет. Должно быть наоборот. У них потребление пищи растет, понимаете вы? Вот этому только можно удивиться. Мне мусульмане в шоке, когда видят это. Они говорят, вы что, говорят, вы говорят, уразу держите? Какие, говорят, у вас ураза? Наоборот растет, говорит, у вас потребление пищи. И шестое, дорогие друзья, после ифтара оставаться между страхом и надеждой. Чего? Принят или не принят мой пост? Ты не должен расслабляться. Вот азан сказали, ты не должен, о, я продержал, какой я молодец. Ведь нужно, чтобы еще было принято ураза. Поэтому ты должен оставаться между страхом и надеждой. И просить Аллаха, чтобы Он принял. А принял Он или нет, ты этого никогда не узнаешь, только в судный день. Поэтому постоянно боишься, тревожишься и
стараешься улучшить уразу, свой день, свой нрав, чтобы Аллах Тааля принял твой пост. Без этого, так скажем, чувства ураза, она не имеет никакого смысла. Потому что нам не важен сам факт просто выполнения работы. Нам еще важно, чтобы эту работу приняли, чтобы Аллах Тааля ее принял. Вот такие, дорогие друзья, моменты есть. Иншаллах, мы еще многого не знаем об этой жизни, об этом мире. Знаете, вот мы слабеем от грехов. И чем больше грехов, тем больше мы спим. Они связаны. Поэтому, если ты будешь меньше совершать грехов, у тебя и слабости будет меньше. В том числе и уразу. И спать ты захочешь меньше. Тоже очень актуально во время Рамазана. Поэтому, дорогие друзья, нельзя забывать и вот об этом аспекте, который нам хотел напомнить имам Газали. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.